Пандемия афаты тормышның барлык тармакларына үтеп кирде. Рамазан айында нинди шикләүләр бар? Ураза тоту үзгәрәчәкме? Без гадәттәгечә дистанцион режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Хәерле кич исәмсез, эфирда Таяны нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Әссәламу алейкум барыгызга да, сезне тагын бер кат сәламлыйбыз. Без әлбәттә инде бүген сөйләшәчәкбез Рамазан айы турында. Ураза тоту әлбәттә ул мондый катлаулы чорда җиңел эш түгелдер. Илфар хәзрәт, сөйләп китегез әле менә быелгы үзенчәлекләр нинди булачак ураза тотуда? Ураза тоту, ул да булса инде Аллаһ Раббыбызның әмере, аның боерыкларыннан сәламәт булган кешеләргә Аллаһ Хаккул Гыйза шушы ураза тотуны әмер итте, фарыз кылды. Гадәттәгечә инде без узган еллардан артык аерма булмаячак, аерма нидән гыйбарәт, ул да булса шушы күңелләребезгә якын булган ифтар мәҗлесләрендә җәмәгать белән мәчетләрдә катнаша алмыйбыз. Һәм инде таравих намазларын җәмәгать белән мәчетләрдә укый алмыйбыз. Әмма ураза ул да булса Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә, аның ризалыгына ирештерә торган гыйбадәтләрдән, шушы уразаның мәгънәсен дә аңласак иде. Ураза бит әле ул теге ризыклардан, эчемлекләрдән генә тыелып туру түгел, ураза ул шулай ук телегезне дә, эшләрегезне дә тыюдыр диде, саклау дип әйтә. Шуңа күрә иләребездә утырганда да матур итеп шушы гыйбадәтне үтәргә без тиешле, күркәм сабырлык күрсәтеп. Пәйгамбәребез үзе әйтә, Рамазан шәриф айы ул сабырлык айы ди. Димәк, быел барыбыз да күркәм сабырлык күрсәтеп, матур итеп шушы уразаларыбызны Аллаһ Раббыбызга тапшырырга Аллаһ Тәгалә үзе ярдәмче булса иде. Ифтарлар уздырылачак микән, Рафис хәзрәт? Һәм аларны ничегрәк үткәреләчәк менә быел, нәкъ ифтарга килгәндә? Аллаһка шөкер, инде ифтарларыбыз дәвам итә, ләкин ифтарларыбыз җәмгыять белән җыелып түгел, һәр кешенең үз иенә ризыкларны, кайнар ризыкларны фондыбыз, ярдәм фонды китереп тора. Һәм инде Аллаһка шөкер, кешеләр бик рәхмәтле. Бу ифтарлар әзер була, ифтарлар кайнар килеш китерелә аларга, һәм инде алар бик рәхмәтле, күңелле итеп үзләренең гаиләләр белән бу ризыкларны ашыйлар. Һәм инде күп кешеләр бу безнең чакыруга җавапларын биреп, Аллаһка шөкер, инде фитра садакаларын тапшырырга мөмкинләр. Һәм инде шулай ук ураза тота алмаган ширле кешеләр яки инде хастада булган кешеләр шулай ук фидия садакасында безнең мәчеткә тапшыра ала. Бу фидия садакасының мәгънәсе нәрсә? Бер көн ураза тота алмаган өчен бер ярлы мохтаҗ булган кешене ашатырга кирәк. Һәм инде бу 200 сум фидия садакасын безгә китереп тапшырасыз мәчеткә. Без бу 200 сумга ризыкларны пешереп, аларга инде мохтаҗ кешеләргә турыдан-туры китерәбез. Аннан соң инде икенче мәсьәлә, ул да булса инде волонтерлар, яшь кешеләр безгә җитми, бик күп кешеләр кеше саны әйтүем буенча артып бара. Һәм инде бу волонтерлар да безнең акциядә, тормыш юлы акциясында катнашсалар, бик күркәм булыр иде. Һәм тагын бер кат тарихка тукталып китик. Руслан, әгәр дә без менә җәмгыятьтәге әлеге ситуацияны алсак, бу безнең беренче мондый хәл дип әйттек, ләкин төрле чорлар булган, төрле вакытлар булган, дингә дә төрле яклап инде басым ясалган вакытларыбыз бар. Менә әлеге ситуация киләчәктә нәрсәгә дә булса үзгәрешләр кертәчәк дип саныйсыңмы? Кертәчәк, әлбәттә, чөнки социаль мөнәсәбәтләр үзгәрәчәк, үзгәрә дә күрәсең, ниндер яңа карарлар кабул ителәчәк. Яңа гына без социаль дистанцирование дигән әйберне ишетә башладык. Ягъни кешенең якын булган шәхси ясылыгын, шәхси тормышына кагылмаска, ягъни бу карарлар, бу методология дип әйтимме, алда да үзенең урынын алачак. Шул вакытта монда нәрсә әйтергә кирәк? Моннан да тыш заманалар, авыр чаклар да бар иде. Мәсәлән, шул ук бөтен дөнья сугышы вакытында бабаларыбыз, мәсәлән, руза булганнар, шул ачлык вакытында 30-нчы, 40-нчы, 20-нчы елларда, шул сез әйткән атеистик замана вакытында шулай дин тыелган мәлдә безнең бабаларыбыз, хәтта әти, әниебез руза булганнар. Шуңа күрә безнең өчен, мусульман өчен бу афат, бу бәла беренчеләрдән түгел.
Шуңа күрә без һәрвакыт андый кыенлыкларга, андый яңа шартларга әзер булырга тиешбез. Ул безнең өчен сабак ва үрнәк булырга тиеш. Шуңа күрә бу әйбергә без эмоциясыз акыл белән карарга тиешбез. Шуңа күрә бу мөселман кешесе өчен, гомумән татар өчен яңа әйбер түгел. Без кыенлыкларга һәрвакыт әзер булырга тиешбез һәм инде без анарга күнеккән. Безнең өчен уңай шарт беркайчан да булмаган, күрәсең. 500 ел дәвамында без гел шундый афәтләр, бәлаләр күргәнбез. Һәм безнең туклану турында да видео язма бар. Әйдәгез хәзер карап алыйк, аннары тапшыруны дәвам иттерербез. Элек ияләшкән булсаң көнгә анда күпмедер 1 километр, 2 километр ризык ашарга яранган булсаң, бу ризыкны шушы көнгә сутка эчендә 2 тапкыр гына ашауда шушы ризыкны ашап бетергән дигән сүз юк. Ашаганда бу организм өчен кирәк ризыкларны гына ашарга кирәк. Бу сүз бара су хакында, сүз бара үсентеләр хакында, сүз бара шулык аксын, май хакында. Күп кенә хәзерге проблемалар менә бу хәзер узак ашамау тормаудан нәрсәдә ут капчыгының кыскармавы. Ут капчыгы көн дәврендә, төн дәврендә үзендә ут җыя, ризык кабулланганнан соң бу ут бүленеп чыга шәккә. Әгәр дә инде кеше узак ашамый тормый икән, менә бу ут куера башлый. Шуның аркасында күп кенә кешеләрнең менә бу эш авыртулары ураза вакытында шушының белән бәйле була. Инде шулай ук язылар хакында сүз бара. Инде без әйтеп киткәнчә, менә бу кешеләргә ураза алдыннан үзләренең табибларына УЗИ ясатып, эндоскопия ясатып тикшерергә кирәк. Илфар хәзрәт, менә һәр кеше хәзер самоизоляциядә, үзизоляциядә утыра дибез. Мондый ситуациядә кыенлыклар да туадыр. Барыбер җиңел түгелдер һәм кемгә менә бу очракта инде ниндидер шикләр булачак ураза тоту-тотмау буенча? Ураза сәламәт булган кешегә, әсирлектә булмаган кешегә, мусафир булмаган кешегә ураза тоту фарыз. Менә Руслан әфәнде әйтеп китте бит, безнең әби бабаларыбызны искә төшерде. Әби бабаларыбызга карыйк әле, урак өстендә шатнаган кояш астында булганнар бит инде. Хәтта иссегә чыдый алмыйча, түзә алмыйча, уразаларын бозмыйча алар базларга төшеп хәл алганнар. Салкын су авызларына алып, шушы суның салкынлыгын тәннәренә сеңдергәннәр йотмыйча, аннан шул суны төкереп чыгара торган булганнар. Менә шундый чорда да безнең әби бабаларыбыз ни өчен үзләренә сәбәп сылтау эзләмәгән соң? Тукта, миңа авыр дип әйтмәгән бит, мин аны булдыра алмыйм дип әйтмәгән бит, әмма шушы гыйбадәтне дәвам иткәннәр. Чөнки алар, безнең әби бабаларыбыз, аның мәгънәсен аңлаганнар, мәгънәсенә төшенгәннәр. Хәзерге вакытта үзебезнең тормышыбызны чагыштырып карыйк әле. Күпчелекләребез шундый шартларда, яхшы шартларда яши бит. Беребез дә хәзер базга төшеп утырырга мәҗбүр түгел. Аллаһның биргән эшкә. Беребез дә анда басуларда, кычатнаган кояш астында, урак өстендә түгел бит. Шуңа күрә бик дәрес ала белергә кирәк. Менә чагыштырып карый белергә кирәк. Сылтау эзләргә кирәкми. Бу гыйбадәт Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен. Әйе, кайберәүләр анда мода артыннан ияреп уразага керүләре ихтимал. Икенчеләре мәсәлән анда туктале бераз ябыгып булмас микән, идә утыра тазарып биттем әле, мин тазарып киттем икән. Тукта ураза тотыйм әле, бераз ябыгып булмас микән дип ураза тотырга теләүчеләр дә бардыр. Төрле ният бар. Әмма булар берсе дә дөрес түгел. Аллаһы Тәгаләгә ният кыласың икән, Алла үзе җиңеллек бирә. Аллаһы Тәгалә җиңеллек тә бирә, юлында аша. Һәрберебез уразада да булучылар бит инде. Ел сайын шушы Рамазан шәриф аен каршы алганда куркып тетрәнеп торабыз. Тотып чыга алырбыз микән, булдырырбыз микән? Көннәр озын бит, төннәр кыска бит дип. Әмма Алланың биргәненә шөкер. Алла үзе җиңеллеген биреп тора. Коръәни Кәримдә дә Раббыбыз әйтә. Нәрсә диде? Аллаһ Хаккул Гайза үзенең бәндәләренә алар булдыра алмаган нәрсәне аларның җилкәләренә йөкләмәде ди. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен шын ният белән Раббыңнан гына әҗр савап өмет итеп шушы гыйбадәтне кыласың икән, сәламәтлегеңдә яхшыра Алла бирсә, тормышының да бәрәкәтен бирә Аллаһ биргән булса, һәм әйтергә кирәк, идә утырганда да аның бернинди авырлыгы юк.
Өйдә утырасыңмы син, урамда йөрисеңме син, уразаны тотасың. Әйе, без хәзерге көннәрдә шушы өйдә утырырга мәҗбүр, тиешле. Җитәкчеләребезнең сүзенә буйсынырга тиешле. Чөнки алар безгә шулай ук начарлык теләми. Өйдә утырганда да шушы гыйбадәтне иншалла ихласлыктан, чын күңелдән эшләргә була. Һәм тагын бер нәрсәне әйтеп китергә телим. Гыйбадәт, нәрсә соң ул гыйбадәт? Буйсыну. Гыйбадәт ул намаз белән генә шикләнәмени? Юк, игелекле эшләр эшлик, изгелек кылыйк. Иң беренче изгелек кемгә ул? Гаиләбезгә, хатыныбызга, балаларыбызга, оныкларыбызга, менә шуларны да онытмыйча, бер-беребезгә ярдәмче булыйк. Мәчетләргә йөрмәүне һәм әлбәттә инде менә бу гаит намазларына килмәүләрне ничек уйлыйсың, русларда мәсәлән шул ук Пасхага кеше җыелырга тиеш түгел иде, ләкин без күрдек, килделәр, җыелдылар, мәчетләргә килмәсләр микән менә бу үз изоляцияны бозып һәм андый ситуацияны күз алдына китереп булыр микән? Ну, миңа калса безнең халык дисциплинага уңай карый, шуңа күрә андый очраклар булмас дип уйлыйм, чөнки мәсәлән шул ук Украина илендә бездә булган Пасха бәйрәме вакытында халык бу тыюларны кире кагып шул ук чиркәүләргә барып күп кешеләргә зыян китергән. Әлбәттә, менә хөрмәтле хәзрәтләр әйтеп китте, Рамазан айының аның бер шарты буларак ул кешеләргә зыян китермәү. Инде хәтта мәсәлән ислам динендә шундый шарт та бар, мәсәлән, әгәр дә син сарымсак ашасаң, мәсәлән, син җома намазына бармаска тиешсең. Менә шундый шартлар да бар. Монда әлбәттә ураза тотучыларның күбесе диярлек, әлбәттә, алар иманлы һәм инде мәгърифәтле кешеләр, шуңа күрә бу әйберләрне белеп торганнар инде хәзрәтләр, менә муфтият гел мәгълүмат таратып, гел аңлату эшләрен алып бара. Шуңа күрә андай әйберләр булмас, аннарсын бит инде менә Илфар хәзрәт әйтеп китте, һәрберебезнең йортыбыз ул мәчет, ул мәсҗид. Шуңа күрә гаиләбез ул мәхәллә, ул җәмәгать. Шуңа күрә без өйдә дә бу әйберләрне, гыйбадәтләребезне кыла алабыз. Монда тагын бер мөһим һәм җитди әйбер миңа калса, ул да булса менә үз изоляциядә булу, ул ниндер менә шундый Рамазан айының да булуы безгә бик уңай шарт, чөнки монда да үз дисциплина дигән әйбер килеп чыга, килеп туа. Без барыбер үзебезне тыябыз. Ички яктан менә кеше мәсәлән зарлана, менә күп ашым, хәрәкәтләнмим, бер нәрсә эшләмим, ә менә Рамазан ае вакытында анарга киресенчә ашамаска, Коръән укырга, игелекләр кыларга инди. Шул Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, бар гыйбадәтне сез үзегез өчен эшлисез. Тик роза ул минем өчен. Шуңа күрә менә бу зурлык җаваплылыкны үз өстебезгә алсак, Алла бирсә, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте киң булыр. Безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Сезне тагын бер кат якынлашып килүче менә бу изге Рамазан ае бәйрәме белән тәбриклибез. Без исә рекламадан соң яңа кунаклар белән дәвам иттерербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нокта тапшыру без дәвам иттерәбез. Бүген Рамазан ае турында сөйләшәбез. Әйе, садакалар турында да фикерләр алыштык. Габдрахман, әгәр дә без инде менә бу онлайн дистанцион күп кенә эшләрне алып бару дибез икән, хәзер бит инде шул ук садаканы тапшыру да онлайн режимда башкарыла ала, шул ук инде өйдән чыкмыйча гына. Менә әлеге эшчәнлек буенча ниндирәк яңалыклар бар һәм сезнең фондга ничегрәк ярдәм итеп була? Безнең фондга ярдәм итәр өчен безнең фондыбыз давалауга мохтаҗ булган балаларга ярдәм итү белән шөгыльләнә. Бер шөгыльләрнең берсе һәм инде шушы балаларга ярдәм итәр өчен садака сүзен язып, буш урын калдырып, күчереләсе сумманы күрсәтеп, 77-15 кыска номерына SMS җибәрергә мөмкин. Шулай ук Рамазан аенда ифтарда ураза тотучыларны ашатыр өчен ифтар сүзен язып, бош урын калдырып, күчереләсе сумманы күрсәтеп, 77-15 кыска номерына SMS җибәрергә мөмкин. Безнең сайтыбыз www.zakat.rt.ru,
анда bütün мәгълүматлар, bütün реквизитлар бар. Һәм шулай ук безнең телефон номерыбыз 225 33 22, анда шалтыратып bütün мәгълүматларны белә аласыз. Анар бит инде безнең шулай ук сабырлык турында да әйтәбез без әйме һәр вакыттагыча. Менә мондый ситуация Равил хәзрәт чигулисез сабырлыкка ни дәрәҗәдә йогынты ясый һәм ничек өйрәтә ул кешеләрне һәм дин кардәшләребезне. Allah Rabbimiz kitabı Kur'an-ı Kerim'de de sabırlıkның әҗере савабы чиксез дип вәгъдәсен бирде. Гомумән тормышыбыз, хаятыбыз сабырлыкка нигезләнгән. Sabırlıksız hiçbir нәрсәгә дә ирешмибез. Бу Рамазан шәриф айыбыз булсын, башка айларда булсын, көннәр ва төннәр булсын, мөселман кеше һәр вакыт сабырлык күрсәтеп, Раббысы Аллаһның әмерләрен үтәүдә, тыйганнарыннан тыелда тормышын хаятын дәвам итә. Һәм инде әлбәттә бу вазгыятьтә дә бер төрле кыенлыклар, читенлекләр, чикләүләр бар. Без инде бу нәрсәләрне күрмәгән идек, белмәгән идек, өйрәнмәгән идек. Хәзер алар безнең каршыбызда. Бу вакытта бигрәк тә инде без сабырлык хакында ныграк фикерләргә тиешлебез. Сабырлык төбе сары алтын дип халкыбыз да әйтә, бабайларыбыз да әйтә. Һәм инде әлбәттә сабырлык күрсәтсәк, һәм дә үрнәк булсак, шу сабырлыгыбыз сәбәпле гаилә тормышыбызда, хаятыбыз, гомеребез, әлхәмдүлилләh, Раббыбыз Аллаһка тәвәккәл кылып дәвам итә. Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә шу күркәм сабырлыктан аермасын. Аллаһ азza ва җалла рәхмәте, фазлы карамыннан калдырмасын. Һәм бу очракта кешеләрне күп җыярга ярамый. Илфар хәзрәт, менә әлеге ситуациядә кешеләр әгәр дә ашлар үткәрәселәре килсә икән, менә нәрсә эшләргә аларга, нинди киңәш бирер идегез? Киңәш шунардан гыйбарәт, авыз ачу мәҗлесләре, ураза тотучыга авыз ачтыру ул зур савап әлбәттә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, әгәр дә ураза тотучыга бер хөрмә тәкъдим итеп, бер йотым су яки бер йотым сөт белән авыз ачтырсаң, Аллаһ Тәгалә шул кешенең тоткан уразасының әҗрен киметмичә, сиңа да авыз ачтыручыга да насыйп итәр ди. Әмма мин Татарстан Җумһурияте мөселманнары Диния нәзарәтенең рәисе, мөфтинең урынбасары буларак кардәшләребезгә мөрәҗәгать итәргә телим. Бер үк шушы тыюлар булганда, өлкән яшьтәге булган әби-бабаларыгызны, туган тумачаларыгызны чакырга тырышмагыз. Үзегез белән бер түбә астында яшәгән кешеләр белән генә авыз ачырга тырышыгыз. Аллаһ Тәгалә әҗрен бирер. Аллаһ сакласын. Безнең ул әби-бабаларыбызны без сакларга тиеш, чөнки алар ерак җирләрдән килү ихтимал, Аллаһ сакласын, төрле җирләрдән. Шуңа күрә бу очракта инде менә быел күп күләм кешеләрне җыюдан тыелсак иде. Үзебез, үз гаиләбез белән, шушы бер түбә астында яшәүчеләр белән авыз ачсак, Аллаһ Тәгалә шул ук савапны бир, Аллаһ биргән булса. Аллаһ Тәгалә безнең ниятебезгә карата савабын бир, Аллаһ биргән булса. Шулай булгачтын үзебезнең туганнарыбызны да, өлкән яшьтәге әти, әни, әби бабаларыбызны да, әгәр дә алар безнең белән яшәмәсәләр, аларны сакласак иде. Һәм мондый ситуациядә авыл җирлегендә кешеләргә мәгълүматны һәм менә бу киңәшләр ничек җиткерергә икән, Равил хәзрәт, һәм алар шулай ук менә бу үзгәрешләрне, бу яңалыкларны белеп торалармы? Чөнки анда бит инде кайбер очракларда әле авылларга мәгълүмат соңрак та барып җитәргә мөмкин. Бу мәсьәләгә килгән вакытта сүздә булды 21 гасыр технологиялар, элемтә чараларын һәр мөхтәсибәт бик күркәм итеп файдалана. Бу имам хатипларның район группалары булсын. Яни бер хәбәр шундук бөтен имам хатипларның, хәзрәтләрнең кесә телефоннарында хәбәр буларак пайда була. Алар инде соңра моны мәхәллә халкына ирештерә. Һәм инде бу имамларыбыз, имам мөхтәсибләр булсын, җирле идарәләр белән дә бергәләп, тоташлашып эшлиләр, эшләрен, хезмәтләрен алып баралар. Нинди генә гызырларыбыз булса, без авыл советларына да мөрәҗәгать итәбез, имамнарыбыз аша шулай халыкка хәбәрне, мәгълүматны җиткезәбез. Мөфтиятебезнең карарларын җиткезәбез. Яни шулай итеп эшчәнлегебезне алып барабыз. Шуңа халкыбыз мәгълүматтан киселмәгән. Без инде аны матур иттереп, дөрес иттереп аларга җиткезергә, бу нәрсә, бу заман катлаулы булган вакыт, бу инде чаралар да инде Раббыбыз Аллаһның рәхмәтенә ирешик дип, бу бәлаләрдән сәламәт булыйк дип, шул нисбәттән кабул ителгәнне аңлатып, төшендереп бирергә тиешлебез.
Хәзер әңгәмәбезне туктатып торабыз, аннары видео язмадан соң дәвам иттерербез. Ассаламу алейкум. Менә уразалар да килеп җитте. Мин инде һәрбер уразаны көтеп алайдым, чөнки ураза вакытында син үзеңнең кардәшләрең белән инде тагын да менә берләшәсең димме инде. Ифтарларда бергәләшеп очрашасың, таравихлар укыйсың. Бу инде чыннан да кардәшләрне тагын да берләштерә. Кызганычка каршы бүген инде без мәчетләрдә җыела алмыйбыз, ләкин барыбер да өйдә таравих укыйбыз инде. Теге ифтарларга килгәндә инде тормыш иптәшем гүзәлем ифтарлар пешереп инде теге савап эшли дим инде. Шуннан да моңсу без инде бик ышанабыз, дуга кылабыз тизрәк шушы ширләр, вируслар бетсен иде. Инде барлык ураза тотучыларны мин шушы изге Рамазан айы белән тәбриклим, һәм тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Менә шундырак видео язма карап алдык. Һәм безнең Курбан гаетендә дә аннары инде вакыт күп калмый. Илфар хәзрәт, ничек уйлыйсыз? Без әле үз изоляциясендә кайчанга кадәр дәвам итәсен һәм әлеге гомумән хәлләрнең кайчан төгәлләнәсен аңламыйбыз. Менә барыбер алдан әзерләнәсе була, алдан инде чараларны күрәсе була. Менә сезнең ничегрәк икән фаразларыгыз нәкъ менә Курбан гаетенә дә? Кызганычка каршы хәзерге көнебездә төгәл бер нәрсә дә әйтеп булмый, чөнки үзегез күреп торасыз, көн сайын диярлек безнең шушы җәмгыятьтәге булган халәтебез, шушы шир белән бәйләнештә булган халәтебез алмашып үзгәреп тора. Ләкин оптимист булырга кирәк. Менә шушы Рамазан шәриф айы, изге ай, Аллаһ Раббыбыз дугаларыбызны кабул итә торган ай. Әйдәгез барыбыз да матур итеп дуга кылыйк, Аллаһка ялварыйк, шул изге Курбан гаит көннәрен бергә мәчетләребездә каршы алып, Курбан йолаларын үтәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен дип. Өметләник җәмәгать, Аллаһның рәхмәте булыр иншалла. Әмма хәзерге көндә төгәл нәрсә булачагын беребез дә әйтә алмый. Ләкин Татарстан мөселманнары динья нәзарәте һәр вакытта да бу гамәлләрне иншалла Алла биргән булса, шушы күз алдында тота, һәр вакытта да контрольдә тота Алла биргән булса, һәм инде безнең халкыбыз да җәмәгатьчелектә кайгырмасын, үз вакыты белән Алла биргән булса, элемтәгә чыгып барсын да халыкка җиткерәчәкбез. Барыгызга да безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Тагын бер кат изге айлар белән сезне уңышлар һәм иң мөһиме сәламәтлек теләп калабыз бу көннәрдә. Сау булыгыз. Изге айга аяк бастык тоткан уразаларыгыз кабул булсын иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.